Шәһәрдәшләрем, бу сүзне алып барабыз Маяк газетасының реклама бүлегеннән. Килегез Маяк газетасына рекламалар бирергә. Яңа еллар белән туганнарыгызны котлагыз, юбилейлар белән котлагыз. Бергә-бергә яшик Маяк газетасын укып. Менә бу соңгы Маякта нәрсә турында язылган соң әле? Динара Наумованың тере курчаклары. Кайсыбыз гына бала чакта курчаклар белән уйнарга яратмады икән? Әле бүген дә кибет киштәләренә тезелгән курчаклар яныннан тыныч кына узып китеп булмый. Шулай бит? Ә Динара Наумовна аларны үз куллары белән тудыра. Динара Наумованың йөзләгән курчагы дөньяның төрле почмагында яшәп ята. Әйе. Бары тик 20 декабрьгә кадәр генә, кадерле газета укучыларыбыз, 20 декабрьгә кадәр Маякка ташламалы бәядән язылып калырга чакырабыз. Барлык почта бүлекләрендә газетабыз 706 сум 68, әйе, 68 сумга, 706 68 сумга язылырга була. Аннан соң да бәяләр артачак. Әбүнә вакыты тәмамланырга санаулы көннәр генә калып бара. Ашыгыгыз, дусларым. Азнакайда милли йолаларыбыз сакланамы? Шул турыда язганнар. Гармунчы булып туган егетебез. Шул турыда язганнар. Менә бу газетабызны күрсәтәбез, дусларым. Яратам каеннарны, яннарыңнан үткән чакта, яратам сине каен. Җил давылга бирешмисең, бик чыдам син, дускаем. Салкын җилләр уйный тышта, сыйпыйлар каенымны. Көз матур итеп бизәде минем җан дускаемны. Һәрчак уйлап йөрим инде каенга баш ияргә, дустым диеп, чын йөрәктән яратыплар сөяргә. Кышлар килер, яфракларың очып бетәр, каенкай, ак бәсләргә төрелеп кенә тыныч йокла әле, дускай. Дусларым, яңа еллар килә җиребезгә. Яңа еллар килә җиребезгә, саулык, шатлык китерсен. Йолдызлардай балкып кына минем дусларым йөрсен. Яшик бергә, гөрләшик без сөйгән Татарстанда. Һәр чагында эзләрмен мин сез, дусларым, кайларда. Кай дип ишетелсә сөйләшкән телләрендә, шикләнмичә дәшә моңа, дустым дип күңелемдә. Кайтып төшсәң, Бөгелмәдән зур урам чакырып тора. Кайтып төшсәң, Сарманнардан утларың балкып тора. Бергә яшик әле, дуслар, Азнакай төбәгендә. Авырлыкка бирешмик без, дуслык булсын нигездә. Уйный кояш нурлары, бик тә ягымлылар алар, истә калсын шулары. Яныгызга сезне сагынып, әле тагын килермен. Нурлы битегезгә карап, дусларым бар диярмен. Молодец. Киемнәрең бик килешле, син артистка тиешле. Нурлы битләреңә карап, тупыртатып сөешле.